Әллә минем күрәсен килмейме? Язгы гөрләвекләр акканын, яшел хәтфә булып җир яшәреп, алмагачлар чәчәк атканын, әллә минем күрәсен килмейме? Алсуланып кояш чыкканын, зәңгәр күктә йөзгән ак болыттан, җәйне яңгыр кыш кар яуганын. 6-7 ел элек ишеткән инде бу мәчет турында. Только кайда икәнен, нинди икәнен, кемнәр монда булганын белгәнем юк иде. Шуның өчен мин монда килергә тырыштым инде барыбер. Мен жерден мәчетләргә штабка бу районнан килдем. Һәм анда килеп кештем, җылы мөхиткә элеккәнемне сиздем һәм шундагы хезмәткәрләр, эшләүчеләр, остазлар, хәзрәтләр, тотучылар, ханымнар барсы шундый җылы кабул иттеләр. Шундый тиз ияләшелде. Бик әйбәт ашаталар, йортка бирашыбыз, лагашка. Якла урыннарда шундый чиста, иледән дә чиста булган mümkünlükler bu mesela massaj alırız, cevap yergelegen joylu mescid tireli, jekin min mescid tireli ilşemek verelim şahidin, ha kışkın 30-40 metre verelim şahid. Sport yaşamlarına mında bir ki bunlar ham yoksa. Bütünlüğü ikinci kişi bulup gittim diğerge olayında. Mında kilgeç. Gülmegim gene tugul, işki yağından bütünlüğü yaڭardım diğerge bular. Bütünlüğü üzgör büttekinde sen Müslüman bunlar. Bir oy razı tuttum, cemaat bilen oldu cinlerek. Үзем уйламаганнан да менә шул китапны укый ала башладым. Менә шушыны менә. Менә шушындый менә Брайль буенча шушы хәрефләрен, шушы ниләрен барысын да укый башладым. Минем 26 yaşımda минем бүтүнлөй белән мин инде үлеп киттем инде. Бер органда эшләмәде минем миемдән башка бер органда эшләмәде. Миңа буладан соң укол бирделәр дә минем бүтән организм отказать итте, бүтән тәнем, бүтән кулларым, аякларым йөрмәде, телләрем сөйләмәде. Шул вакытта минем бик хәтеремдә калды. Ташкент шәһәреннән кайткан вакытта без ул вакытта Үзбәкстанда торадык. Мин кояш буеп килгән вакыт иде. Шундый итеп сорадым. Allah Teala'dan, ey Allah Teala, eğer de siz mi ömür bирсәң, min şu kollarım bilen yakınlarımla şarayım. Үләндә яланаяк йөрим, үләнгә чаклы үләннәрдә, мунчаларда коен себеркәсе белән чабынырым, шул кадәр тормышны яратырым, кешеләргә начар сүз әйтмәсем, балаларымны шундый тәрбияле итеп үстерерим дип, шундый үземә белән күзләремнән яшьләрем коелып, шуны уйлап кайттым. Инде ул вакытта мин сөйләшәлмәдем. Менә авырлык кирәк кешеләргә. Һәм ишкәтим күп кешеләр сыгылып төшәлеп әйтергә. Һәм бу сыгылу кешенең ишке кешесезлегеме? Яисә тигә йөнендәгеләрнең тирәк булмавымы? Шуннан килеп чыгады дип уйлыйм. Ләкин нигәдән кешенең үз кулында битмәйбез. Һәм нәрсәләр булса булган икән. Туганмы шундый шикле булды. Яисә тормыш юлы буенча шундый хәрәкәткә элеккәнме? Үзеңне кулга алырга кирәк һәм Аллаһ Тәгалә үзе булыша, үзе ярдәм итә, үзе тугрымны күрсәтә һәм ишектә бу язмышына үпкәләп яту яисә нигә болай булды инде? Әйдә тизрәк моннан кутыласы иде. Нәрсә эшләргә кирәк, юкка чыгарга кирәк. Шундый уйларны алып атарга кирәк үзеңнән һәм нидер яшәп кеше табып үзеңне алга алып барырга һәм яшәгән кеше табырга нәрсәләргә кызыксына башларга кирәк дип саныйм. Ләкин үзең кызыксынырга теләп кенә дә булмый. Тигә юлдагылар ярдәм итәргә кирәк булырга тиеш. Мен фортепиано, музыка занимаюсь. Я бүтән яктан туры килә, потому что үземне югатмаска. Тиге туры булмый бит.
Мен judo bilen şug'ullanaman. Дзюдо белән? Ансы ничек? Ансын кем өйрәтте? Birinde тренерім бар. Һәм хәзер дә шөгыльләнәсең, әйме? Ул ничек соң? Бик авыр спорт түры түгелме? Юк, шабабыр түгел. Сілеген яқты күңіл нұрымны келіп, мен шушы ярдәм мәчетендә таптым. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле остазлар, хөрмәтле шушы мәчеттә эшләүче Мәликә ханым, сезгә шул тиклем зур рәхмәт һәм шулай ук остаз хәзрәт Илдар. Мең рәхмәт сезгә. Безнең дә инде шушы мәчет яшәсен иде. Оларга кешеләр ярдәм күрсәтсеннәр иде. Олар гына түгел ярдәм итәргә, кешеләр дә ярдәм итсеннәр иде. Чөнки аларга бит инде менә никадәр безне шушында тотарга кирәк, өйрәтергә кирәк, укытучылар тотарга кирәк. Шуңа күрә ярдәм мәчетенең дә кыенлыклары бар, билгеле. Кешеләр ярдәм кылышсыннар шушы мәчеткә. Үзем өчен генә язам мен шигырьләрем, хәтсез әмма ләкин үзем өчен генә һәм шигырем тугач моңым да барлыкка килгән кебек, шул шигырь моң сораган төсле булды һәм аның көе дә килеп чыкты инде. Түне пәрдәдән, караңгыдан шумлана күңел, яктылыктан мәхрүм булганнарга bir Худайым нурлы бер мизгел, яктылыктан мәхрүм булганнарга bir Худайым нурлы бер мизгел. Әллә минеме күрәсем килмиме, алтын күзнең сары урманым, кояш нурларында ялтыр-ялтыр, агачларның яфрак кыйганын. Әллә минем күрәсем килмиме, асыланып кояш чыкканын, зәңгәр күктә йөзгән ак болыттан, җәйне яңгыр кыш кар яуганын.